друзья! Сегодня нас собрал в этом зале замечательный повод. Юбилей нашего дорогого друга, прекрасной певицы и композитора, заслуженной артистки Российской Федерации Республики Татарстан Наили Фатеховой. Я от всей души рада, что сегодня в этот день собрались все мои друзья. Я вам очень-очень благодарна за это. Рахмет, Ялсен! Рахмет, сізге! Исамыз, мақтайра милеттешлер, қадырлы достлар, бүгін біз бірге. Бүгін қазір программасы да жылай деп атала біз бірге. Бүгін бізді бірләштіруші, бірге шыжыма тұрзалыға жиюші, ол Россияның Татарстанның ат қазанған артисті. Татарының талантлы ватантарбар қызы Наиля Фатихова жиді. Ана шексіз рахметлер, исәнлік саулық, еменлік тілеміз һәм бөгізәлі бұл Наиля хақында күп-күнә өзіміздің жылы сөздерімізді жеткіріміз. Бұл концерттің енді башы әлбәтте күптеннен башланды. Ол Татарстан Республикасы шәһәрләрендә мәдәният, Татарстан Республикасы мәдәният министрлығы ярдәм белән, Мәскәү өлкәсе җитәкчелеге тарафыннан Мәскәү өлкәсенең барлык шәһәрләрендә булды. Бүгенге концертыбыз ул инде безнең йомгаклау концерты, ягъни апофеозы булып торачак. Әлбәттә, барлык алкышлар Наилә хөрмәтенә, һәм без аны кабаттан алкышлыйк. Дорогие друзья, более 30 лет отдала Наиля ханум профессиональной сцене, и за это время у нее появились тысячи поклонников, которые очень любят и ценят ее и за яркость, и за самобытность, но, конечно, в первую очередь за преданность своему делу, потому что Наиля делает очень много для того, чтобы татарская песня жила, татарская песня не угасала. Наш сегодняшний концерт называется «Безберге». Мы вместе, и вести его будем мы вместе. Народный артист Татарстана Фердинанд Салахов. Этим летом Наиля ханум вместе с ансамблем «Медина» провела несколько благотворительных туров. Первый был по городам Подмосковья, а второй по городам Татарстана. И сегодняшний наш концерт – это своего рода апофеоз вот этих вот творческих командировок. Ну а сейчас, наверное, самое время приступить к поздравлениям. Поздравить нашего юбиляра мы приглашаем на сцену первого заместителя председателя Совета муфтиев России и Духовного управления мусульман Российской Федерации Рушана Хазрата Аббясова. Хөрмәтле дин кардәшләрем, кадерле мусульманнар, иң беренчедән сезләрне чын күңелдән һәм Алла Тәгаләгә якын булган изге ислам саны белән сәламлыйм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату. Шулай ук үзенең кайнар сәламнәрен безнең Россия муфтиләре шурасы рәисе, Россия Федерация мусульманнарының дин нәзарәте рәисе, муфти шейх Фәрид хәзрәт Гайнетдин дә тапшырды һәм дә сезгә котлауларын җибәрде. Кабул итеп алыгыз. Чынлап, хәзер куйдылар 30 ел без бергә Наиля ханум. Мин дә хәзер искә төшердем, безнең муфти хәзрәтебез дә 30 ел элек мәчеткә, Мәскәү җәми мәчетенә килеп, шулай ук тотында үзенең хезмәтен. Һәм дә Аллага шөкер, бергәләш без күрсәттек татарның батырлыгын. Без Аллага шөкер, мәчетләрдә вагазлар сөйләдек, һәм дә сезнең хәзерге вакытта бик мөһим иҗатыгыз шушы булган безнең мунаҗатларны, нашыкларны искә алу, безнең зур гадәтләребезне хәзерге вакытта уяну һәм дә инде беген әйтеп куйдылар, сез чынлап та бик күп хезмәт кыласыз һәм дә бу ел Аллага шөкер 10-нан артык шәһәргә барып, Мәдинә төркеме белән матур гына концертлар куйдыгыз, күрсәттегез һәм дә безнең чын күңелдән Мәскәү өлкәсе Дин нәзарәте исеменнән сезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм дә шулай ук без карар кылдык, шушы карар буенча сезне без үзебезнең почетный грамота белән шулай ук тәбриклибез. Иң беренчедән матур сезгә чәчәкләребезне тапшырабыз.
почетная грамота Духовного управления мусульман Московской области, заслуженный артистки России и Татарстана, руководителю ансамбля духовной музыки «Медина», председателю Московского отделения общественной организации «Аккалфак» и руководителю продюсерского центра «Рух» Фаттеховой Наиле Асгатовне за распространение духовно-нравственных ценностей, участие в культурных и просветительских мероприятиях Духовного управления мусульман Московской области. Первый такой знак нашего управления, почетный знак. Сезгер Зур Ахмет. Еще раз искренне хочу поздравить нашу уважаемую Наилю Ханум за ее, можно сказать, неустанное творчество, которое она дарит нам, всем жителям не только Москвы, Подмосковья и многих регионов. И альхамдулилля, вот как уже было отмечено, более 30 лет без берега вместе мы созидаем, распространяем нашу культуру, наши традиции, обычаи. И мы вам очень признательны и благодарны, Ляханом, и надеемся, что еще как минимум такой же срок будем бергеляшек, узебезнен, шушей и жетне, безнен халаккатап шаргахан, башка милетлергене. Зур рахмет, чын күлден, тәбрик итәбез.